Исәннәр мисез, саулар мисез, дуслар, эфирда шоу без тапшыруы һәм аның алып баручысы мин Гөлнар Сәфәрова. Без башлыйбыз. Иҗат кешесе гадәти кешедән бераз сәерлеге белән аерылып тора дисәм, сәхнә коллегаларым миңа үпкәләмәс дип уйлыйм. Менә мәсәлән, туры эфирга чыгучы журналист яисә сәхнәгә чыгарга җыенган җырчының халәте парашюттан сикерүченеке белән бер икән. Димәк, сәхнәнең үзен үк экстрим дип атап була. Җырчылар экстримны үз итәме? Бүген без бу темага сөйләшербез. Шоу безне ачып җибәрү вазифасы бу атнада ике кыз әнисе, популяр җырчы Ләйсән Гимаевага эләкте. Машинада үзе рульдә булганда тиз куа икән. Шулай ук таулы юлдан аска таба төшкәндә күңелем кытыклана дип сөйли җырчы. Тизлектән кала башка төрле экстремаль ситуацияләрдән Ләйсән курка икән. Хәтта аттракционнарны да җырчы читләп үтәм дип сөйли. Андай әйберләрне читтән генә күзәтәм. Минем җаным кадерле ди ул. Ләкин шуңа да карамастан, Ләйсән күптән түгел генә тау чаңгыларына басып, шуып, яңа клипын төшергән. Менә мондый экстремаль ситуациягә калган Ләйсәнне без тиздән яңа клипыннан күзәтә алырбыз. Әлегә әйдәгез барыбызга таныш клипын карап китик. Сине күрүгә кабында гомерлек ялкын, син бит миңа җаныкаем, бигрәкләр якын, җаннарыма ләззәт бирә, синең бер назлы карашың, синең бер елмаюыңда давалы йөрәк ярасын. Сине янымда күрүдә, сине тою ишетүдә миңа бик рәхәт. Нәкъ шундый булганың өчен, бу җиргә туганың өчен сиңа бик рәхмәт. Сиңа бик рәхмәт. Хит-парадның 9-нчы баскычында безне эссе егетләре каршы ала. Аларның нинди экстремаль спорт төрләре белән шөгыльләнгәнен сөйләгәнче, мин башта Нияз Вәлиевне котлап калырга ашыгам. 11 март көнне Нияз 3-нче тапкыр әти булды. Кызларына алар Ясминә дип исем биргәннәр. Без шоу-без коллективы Ниязны чын күңелдән тәбриклибез. Ә инде Вәлиевнең хыялларына күчкәндә, ул кайчанда булса биек, зур тауга менү турында хыяллана. Тау дигәч, без әлбәттә Татарстанның яшел чирәмле, җиләкле тауларын күз алмыйбыз. Сүз альпинистлар менә торган Эверест, Эльбрус таулары хакында бара.
Шулай ук Ниязның тагын бер хыялы бар икән. Ул космоска очу. Иксез чиксез сихри галәмне, планеталарны үз күзләре белән күзәтмәкче була ул. Эссе төркеменең икенче яртысы Айрат Ильясов шулай ук экстремал кеше. Ул экстрим сүзен ниндидер куркыныч спорт төрләре белән бәйләп кенә шикләнми. Гомумән көндәлек тормышта теләсә кайсы риск белән очрашучы, риск яратучы кешеләрне дә экстремал дияргә була ди Айрат. Турыдан-туры темабызга кайтсак, Айрат Ильясовның хыялы парашют белән сикерү һәм шарлавыктан байдаркаларга утырып төшү. Елмаясың моңсуғына қарап керфекләрің, никтірді мылана бір сағышның бір шатлығы була. Бәхетләрің булсын қыз бала. Хей, қыз бала. Яратасың икән, яратқына, Құдайдан башқаны сұрама. Сөя білу өзі бәхет бит ул, сен бәхетлі бүгін қыз бала. Аяғына аяқ атласаң да көңілің аны уйлап сызлана. Өтер демейм, бәлки шигінір ул, ұныталмасын ләкин қыз бала. Хей, қыз бала. Яратасың икән, яратқына, Құдайдан башқаны сұрама. Сөя білу өзі бәхет бит ул, сен бәхетлі бүгін қыз бала. Бала, хей, қыз бала. Яратасың икән, яратқына, Құдайдан башқаны сұрама. Сөя білу өзі бәхет бит ул, сен бәхетлі бүгін қыз бала. Өзіңді мұңлы жыр шикілі әр сулышы, жырда жырлана бәхет тусын иді ол жырларға. Сина бәхет дейіш қыз бала. Хей, қыз бала. Яратасың икән, яратқына, Құдайдан башқаны сұрама. Сөя білу өзі бәхет бит ул, сен бәхетлі бүгін қыз бала. Келесі жыршыбыз Альбина Панаеваны диңгез, океаннар үзләренә тартып тора икән. Ул бик тә серфинг белән шөгыльләнергә хыяллана. Әйтергә кирәк, бу буш хыял түгел. Жылы якларга ял итәргә баргач, Альбина әлеге теләген чынлап та тормышка ашырырга ниятли.
зур дулқын үстіне мініп, әлігі спорт түрінің бүтін осылын білесі. Қобатланмас эмоциялар кешіресін келеді деп сөйледі бізге Апанаева. Ойламыша әйді бізді, сыңынан өкінәбіз. Кешір мені юлер кеймен, деп ғафулар өтінәбіз. Көп сөзінің қоя еткенін, менені де көптен білем. Бітін нәрсе жимірілі, қатын қыз тілемілен. Көп сөзінің қоя еткенін, менені де көптен білем. Бітін нәрсе жимірілі, қатын қыз тілемілен. Әйткен сөзлерні сыңынан, өлшейбіз қабат-қабат. Үзіме үзім өпкелеп, ерегім бітті қанап. Көп сөзінің қоя еткенін, менені де көптен білем. Бітін нәрсе жимірілі, қатын қыз тілемілен. Көп сөзінің қоя еткенін, менені де көптен білем. Бітін нәрсе жимірілі, қатын қыз тілемілен. Біздің сүйіклі ирлерге төзімлік берсін Құдай. Яратығыз инені бізіне, нешек бар міне шулай. Көп сөзінің қоя еткенін, менені де көптен білем. Бітін нәрсе жимірілі, қатын қыз тілемілен. Көп сөзінің қоя еткенін, менені де көптен білем. Бітін нәрсе жимірілі, қатын қыз тілемілен. Көп сөзінің қоя еткенін, менені де көптен білем. Бітін нәрсе жимірілі, қатын қыз тілемілен. Бітін нәрсе жимірілі, қатын қыз тілемілен. Қатын қыз тілемілен. Алина Башировның тұрмышында экстрим бірненде де роль ойнамай. Чөнки ул экстремаль ситуацияларда булырга бөтенләй дә яратмый икән. Бір тапкыр күңел ачу паркына баргач, кешеләрне 360 градуска әйләндерүче аттракционга утырган Баширова. Һәм бүтән бер кашанда мондый аттракционга утырмаячакмын дип сүз биргән. Тик Башировның экстремаль адымы булды. Һәм ул моның белән бөтен кешене шаккатырды дип әйтә алам. Ул аның бөтен татар эстрадасыннан беренче булып чишенүе, эротик фотосессия ясауы. Менә бу экстрим ичмасам. Әллә инде әллә шулай, сүреләме сөйгүләр. Ынтылды яну көйүләр, тынып калды күңелләр. Әйдә иркән, әйдәле син, сәбәбен тапкан булып. Йөри үпкәләп йөргәлә,
übüt al bitlerimden bir übüt al soňgysy diýeni bular. Öpkelemeň öpkeler, deşmişede yürügeler. Sagyndyryp ýalandyryp üzegimni özgeler, üzegimni özgeler. Öpkelemeň öpkeler, deşmişede yürügeler. Sagyndyryp ýalandyryp üzegimni özgeler, üzegimni özgeler. Küresimde kilmi dip eýt, ýylasam da ýalandyr. Telefonuň ýüri alma, telefonuň ýüri alma, sagyndyr sen sagyndyr. Öpkelemeň öpkeler, deşmişede yürügeler. Sagyndyryp ýalandyryp üzegimni özgeler, üzegimni özgeler. Öpkelemeň öpkeler, deşmişede yürügeler. Sagyndyryp ýalandyryp üzegimni özgeler, üzegimni özgeler. Sagyndyryp ýalandyryp üzegimni özgeler, üzegimni özgeler. Hozir biz showbiz tapşyrygynyň şiratdagy jirşisyna köşek. Selam dostlar. Rada, Ayvaznyň tymaga tapşyrygy kurşy bilmedi. Biz elige reklamaga ketdik. Hit paradining 6-njy pozisiýasyny alyp turuşy hem 30 martda Unix konsertlar zalynda Landaş Nigmatjanow bilen solny konsertyn goýarga jyňuşy Munir Rahmayev paraşutdan sikirerge jyna. Bir ýakdan korkynç, lekin ikinci ýakdan mowuktyrgyç emosiýalarga boy elge kişirişlerini tatyp garysym kiledi ýol. Hem Munir Rahmayev paraşutdan sikirişlerini televizordan da bik ýaratyp hem ihtibar bilen küzete eken. Bizning ele jitis şoklar, yaş toylarni jiger şoklar, şul şoklarning qadrin bilib yaşap qolyk. Bizning ele yigit şoklar, tosh qoqada qo'g'ir şoklar, temirning de qizilinde sug'ib qolyk. Yaşlik izlari ortda qola, amin oşıgan topinam olga, to'xtatib bo'lsa biroz g'umir og'ishim, tıllar idim qobat yaşlik tovushim. Yaşlik izlari ortda qola, amin oşıgan topinam olga, to'xtatib bo'lsa biroz g'umir og'ishim, tıllar idim qobat yaşlik tovushim. Bizning oyga miner şoklar, kökden yıldız üzer şoklar, şul yulduzning nurlarında yezip qolyk. Bizning ele matur şoklar, yaş qizlarni qo'shar şoklar, şul mizgillarning rahatin tatib qolyk. Yaşlik izlari ortda qola, amin oşıgan topinam olga, to'xtatib bo'lsa biroz g'umir og'ishim, tıllar idim qobat yaşlik tovushim. Yaşlik izlari ortda qola, amin oşıgan topinam olga, to'xtatib bo'lsa biroz g'umir og'ishim, tıllar idim qobat yaşlik tovushim. Hey! Kular! Ay zirek tapay tirek, bizden sizden yikirek, ursa ursul yaş ömürler biyip kalırga girek. Biz bir tatar
aşığım tapınam alığa To'xtatdan bo'lsa biraz g'imir olishim Tillarining qobat yoshlik tovushim Yoshlik izlari ortda qoldi Amin aşığım tapınam alığa To'xtatdan bo'lsa biraz g'imir olishim Tillarining qobat yoshlik tovushim To'xtatdan bo'lsa biraz g'imir olishim Tillarining qobat yoshlik tovushim Ilmira Nag'imova degan jirshi qizimiz tiniqqina, tinchgina bo'lib tuyulsa da ekstremni bek yarata ekan. Ko'ngli shu parkna borsa, ul attraksionlarning eng qo'rqinishin saylaydi. Shul vaqtda borliqqa kelgan adrenalin, kuchli hislarni gil kishirib turasim keladi deb сөйлей jirshi. Ilmiraning xiyoli eng buyuk, eng qo'rqinish deb sanaluvchi amerikanskiy gorki attraksionida yurib qarau. Menimcha turmushga oshmaslik xiyol tugul, balki qachonda bo'lsa yonina iri jirshini Ruslan Kerimuddinovni o'tirtib olar ali usharlar. Әллә белеп әллә инде белмиген шешек оттың син үрелеп күңелемә кызганасың ләкин җылы сүзләреңне күрешкәндә яшерәсең күзләреңне буламасың синнән башка яшәп нигә әле нигә сорамыйсың сөю белән тула йөрәгемә бүтән берәү хәзер сыямасың синнән башка яшәп буламасың белсәң иде мин бит бәхет юлларыңа синең белән генә чыктым хыялымда югалтмыйча өметемнең бер тегенедә күз карасы кебек саклыйм күңелемдә буламасың синнән башка яшәп нигә әле нигә сорамыйсың сөю белән тула йөрәгемә бүтән берәү хәзер сыямасың синнән башка яшәп буламасың синнән башка яшәп нигә әле нигә сорамыйсың сөю белән тула йөрәгемә бүтән берәү хәзер сыямасың синнән башка яшәп Изгәләнем янам көем яратудан назлар эзлим һәр сүзеңнән карашыңнан күргән саен икебезне бергә итеп фәрештәләр аныеп каласыңмы буламасың синнән башка яшәп нигә әле нигә сорамыйсың сөю белән тула йөрәгемә бүтән берәү хәзер сыямасың синнән башка яшәп буламасың синнән башка яшәп нигә әле нигә сорамыйсың сөю белән тула йөрәгемә бүтән берәү хәзер сыямасың синнән башка яшәп буламасың сөю белән тула йөрәгемә бүтән берәү хәзер сыямасың синнән башка яшәп буламасың Хит-парадның 4-нче урынын без Хәмдүнә Тимергалиевага тапшырырга булдык. Бар гомерен иҗатка багышланган Хәмдүнә апа экстремал хыяллар белән янып йөрми. Чөнки әлеге кешенең тормышын туташ экстремнан тора дип әйтсәм дә була. Үзен җәберләүче иреннән качып котылуы, көз буе бакчасындагы гаделсезлекләр өчен көрәшүе үзе бер экстрем түгелмени? Утта янып яшәүче Хәмдүнә Тимергалиева хит-парадның 4-нче урынына лаек. Кияуга барамалы, Галига барамалы,
Ali isimleri maturiyatlı kaldırmasa Ali gali kıllar Ali geberim Ali. Ali isimleri maturiyatlı kaldırmasa Ali isimleri maturiyatlı kaldırmasa Ali geberim Ali Ali geberim Ali Ali geberim Ali Ali geberim Ali Ali isimleri maturiyatlı kaldırmasa Ali isimleri maturiyatlı kaldırmasa şulay bilen şulay değil. Bayına aşkara sigan yarım tartıp alıp көңіліме yarrağa gali kıllar Ali geberim Ali Ali isimleri maturiyatlı kaldırmasa Ali isimleri maturiyatlı kaldırmasa Ali isimleri maturiyatlı kaldırmasa Bayına aşkara sigan yarım kiribildin dilge yatıp yıllağa gali kıllar Ali geberim Ali isimleri maturiyatlı kaldırmasa Ali isimleri maturiyatlı kaldırmasa Ali isimleri maturiyatlı kaldırmasa Benim parakayım kaya kursanız selamettiniz benim paramayım kaya gali kıllar Ali geberim Ali isimleri maturiyatlı kaldırmasa Ali isimleri maturiyatlı kaldırmasa Ali isimleri maturiyatlı kaldırmasa Kuşuk ile kıyıktan selam alıkırdınız benim paramayım gali kıllar Ali geberim Ali isimleri maturiyatlı kaldırmasa Ali isimleri maturiyatlı kaldırmasa Ali geberim Ali geberim Ali Ali geberim Ali gebermez kavlağın biterli Kim geberasın olay olsa? Sine padağını yok Uylap durdum da ahırsı Turna zarifka varırmandır Dolarası dolda gakuk balası Ey rahmet yavgura uzun savit balası Şen ир-егет Раяз Фасыхов ішінде экстрим сөзі яқыннан таныш. Аның дайвинг белән шөгыльләнергә яратуын беләбез. Ул инде сихри су асты дөньясын иңләгән, буйлаган. Шулай ук Раяз Фасыхов ауга йөрергә дә бик ярата икән. Ләкин экстремал булуына карамастан аның әле тормышка ашмаган бер зур хыялы бар. Ул аю ауларга барырга тели. Теләге бик зур булса да, ул әлегә моны тормышка ашырырга ашыкмый. Мондый җитди чараны оештыру өчен бик яхшы физик һәм мораль әзерлек кирәк. Раяз әзерләнсен, ә без аның клибын карыйбыз. Yazlar elle saldım külgengemi Şeşek atmay bıyıl sirinler Sın ışraştık bilmem sebeplerin Sirinlerim ana sırdiler Sirinler, sirinler, sirinler Siz bulğanğa suyunum Sirin tuttuk düşlerimden Kilesin sin bir günem Sirinler, sirinler, sirinler Siz bulğanğa suyunum Sirin tuttuk düşlerimden Kilesin sin bir günem Xatli yazlar irteleri Жылы келді майның күндері Сирин қышып Ердік екеу бірге Ортақлашып болған сірлерні Сиринер, сиринер, сиринер Сіз болғанға сүйінем Сирин тұттық түшілерімді Келесін сен бір күнем Sirinler, sirinler, sirinler Siz bulğanğa suyunum Sirin tuttuk düşlerimde Kilesin sen bir günem Sirinler, Sirinlerine uylap yazmış yuri Sirinlerde barlık ümmeti Şeşek atkaş demli kuş hisleri Taratırlar sirinin tüyünü Sirinler, sirinler, sirinler Siz
барлық жыршылар арасында һичшиксез маэстро Салават Фәтхетдинов та бар. Жыршының автоузышларға булган мәхәббәте хакында әлбәттә һәркем белә. Узыш вакытында чыккан күңелсез хәлләр дә тимер атлардан биздерә алмый Салават Закиевичны. Шуның өчен дә маэстрога хит-парадның 2нче урынын тапшырабыз. Күңелемдәге теләкләрне гөлләргә үреп бирәм. Гөлгә күмеп бүген сине кадерлем бирем диям. Туган көнең белән котлыйм җырлар яза бүләккә. Сине гүзәлкәем матур бүген бигрәк тә. Бәхетле бул кайгы күрмә. Сагышларга урарма. Туган көнең якты булсын, караңгыда югалма. Бәхетле бул кайгы күрмә, сагышларга уралма. Туган көнең якты булсын, караңгыда югалма. Ағым суларға яшьлегіңні қызғанып, Утырма туған күніңді яшьләріңе шыланып. Истен җилләрен азлап сине баш бисеннәр кайыннар. Сайрар кошлар кайын сайын синдә йыла сайраплар. Бәхетле бул кайгы күрмә, сагышларга уралма. Туган көнең якты булсын, караңгыда югалма. Бәхетле бул кайгы күрмә, сагышларга уралма. Туган көнең якты булсын, караңгыда югалма. Gözler kebik sarılanına, kışlar kebik ağarma. Şeyler kebik yağımla bol, ümit bağla yazılarga. Gelir bəxet bik kütürüp, şatlığına köp bular. Gadit elken bulak itken, in zor bulak şu bular. Bəxetli bol kaygı kurma, sağışlarga uğralama. Tuğan könüng yaktı bulsun, karangıda yugalma. Bәхетле bul kaygı kurma, sağışlarga uğralma. Tuğan könüng yaktı bulsun, karangıda yugalma. Tuğan könüng yaktı bulsun, karangıda yugalma. Karangıda yugalma. Кімні тек мені Айгүл Бариеваны экстрим тотып қарған кіші дейіп бірді ойламас едім мен. Әмма ләкин барлық жершілер арасынан парашуттан секірген бірден бір кіші болып шықты ол. Бұйыл сәяхат итәргә барғаш болған бұл хәл. Инструктор секіргенде өзімні нешік тұттарға, тирә-яқтағы матурлықны күзәтергә үндәді дейіп сөйлей ол. Әмма ләкин парашуттан секіруге Айгүл Бариева инструктор әйткән барлық сүзләрне онытқан. Күзләрен шыдырдатып йомган да барлық білген дұғаларын оқыған. Күремсің, экстрим минем үшін түгел deyip елмая Айгүл Бариева. Ләкин шулай да әлеге үжетлігі үшін Бариеваға хит-парадның 1нче орынын тапшырабыз. Ташы күгелләрім, язғы дәрьялар кебек, нигәлегенә күрештек, кая идең син элек. Бүтәнең яры булсаны да, гашык иттең бит җан. Нинди бәхет белеп яшәү бу дөньяда сине бары. Бүтәнне
Бересин интирен йөрәк серен Тик барабер ни хәлидим Сине генә сөям бит мин Бүтәннең бердән бере Бүтәннең бердән бере Үпкәләмә исеменне әйтә алмыйм җырымда Ярың белән күрмәсен дим безнең сөю турында Рәхмәтән бүтән сүзем юк мине аңлавың өчен Күрешүләрне сагынып көтеп алганың өчен Бүтәннең бердән бере син интирен йөрәк серен Тик барабер ни хәлидим Сине генә сөям бит мин Бүтәннең бердән бере Бүтәннең бердән бере Тик барабер ни хәлидим Сине генә сөям бит мин Бүтәннең бердән бере Бүтәннең бердән бере Тик барабер ни хәлидим Сине генә сөям бит мин Бүтәннең бердән бере Бүтәннең бердән бере Тик барабер ни хәлидим Сине генә сөям бит мин Бүтәннең бердән бере Бүтәннең бердән бере Бүтәннең Бүтәннең бердән бере Хит-парад дәвамында җырчыларның экстремаль адымнары турында сөйли. Дайвинг, ауга бару, парашютны искә төшергәннән соң үзенең дә әллә кайларга сикереп, әллә нәрсәләр эшлисе килә башлады. Мин барып чәй эчеп килим әле, бәлкем тынычландырмын. Сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз, киләсе атнада күрешербез. Алып баручыларның стиле һәм бирелгән киемнәре өчен Мегаполис кибетенә аерым зур рәхмәтебезне әйтәбез. Реальная зима не за горами. Ты готов к экстриму? С магазинами X-Dream и Everest всегда готов. Горные лыжи и сноуборды покупают здесь.